артабан ялан сәхнәһе балаларга бирелде. Ногман Мусинның бер китабы кулайдыр әктенде. Шундай ата батыр һөяге дип атала. Буга тиклем мен тарих тураһында, тел тураһында бик күп уйланманым. Үземдә беләм дип уйлаганмын инде. Ләкин ошо китапты укыгандан һуң быел көз нык тетрәндергес булды. Тарихты белмәгәнемде аңланым. Һәм шигырь шул китапты укыган сакта туган инде. Ошо шигырьдә шул вакытта шул башкортларның нәһинән алып тәһрәтләреннән яздым инде. Шул безнең Алдар батырдар, Күсем хандар аркасында гына ошо безнең башкортлар исән калгандыр дип уйлыйм. Асһаң әгәр сал тарихтың битен, кылысыңа һавыр йөрәкте, яландарда тудып, аттар сабып, оран һалып, яудар үткәнде, ишетерһең күңел хыктаударын. Таланганда башкорт иленең, зар иларһың ата-бабаң менән, туналганын күреп йөреңдең, һыдыла ла йөрәк, ай һыдыла, кындарыннан кылыс вурыла, башкорт иле афәт кисергәндә, ир егете яуда һынала. Йыйында Алдар батыр һәм уның һымак ере халкы өчен корбан булган азаматтарыбыз рухына аят укылды. Коръән ашы яланда бешкән итле хурпа 5 бармак. Уларның кабатланмас тәмен озак исләр әле бында булгандар. Ә инде авызга каймак та ягылып торган куе кымы өчен Темес авылының уңган эшкуары Байрас Котлыгалләмовка рәхмәт яудырды улар. Байрас катыны Илзия һәм 3 балаһы белән килгән. Әле яше тулмаган 4-нчеһе өйдә калган. Элек-электән мусулмандар, башкорттар битендә балаларын үзләренә алып бергәннәр, өйрәткәннәр. Моны нисек булырга тиеш? Безнең киләсәк поколение битендә балаларыбыз 2 этажлы йорт салып сыктык былтыр. Өйдә инде эш менән аларды теплицасында, тавыктарында, бройлерларында дигән макма, йылкысылыкма заниматься битендә. Әле менә һаванты ошында килер сактан мен атай без апараммы диләр бит инде. Мен әйтәм, кызым, бер 30 башкорт борынгы халык йырдарын өйрәнһәң, мен әйтәм, обязательно апарам. Куңыр буга һәү, куңыр буга һәү. Байрам бара, күңелле уйнайбыз, һәү төшәбез. Яшьтәр үзләре бит инде теләп, ошонда килеп, уйнап, уендар оештырып, танышып бер-беренә кайда барһаң да үз башкортлык үзендәге булһын. Һәм кайда барһаң да үз ярдәм иткәндә бер-беренә. Шул. Асынлап та байрамда төп урын, төп игътибар балаларга бирелде. Шулай булырга тиештер дә, чөнки улар бит милләттең киләсәге. Шугала мин безнең тел кадерен, бер кемдән дә телем кем түгел. Көчле ул байда, ягымлы, кем күрер, тикуны кем күңел. ЮНЕСКО тарафынан башкорт теле югалы барусы телдәр исәбенә индерелгән. Шуңа күрә кемдәндер нимәлер талап итмәенсә, телде хаклауды үзебездән башларга тиешбез дигән уртак фикергә килгән бундагы яшьтәр. Уларның күбеһе калала туып үсһәләр, үзләре лә, балалары ла саф башкортса һөйләшә, йырлай, шигырь һөйләй. Бер кемнең дә теленән телебез кәм түгел. Башкорт теленән ихлас балаларды әрләп бухала өйрәтәбез инде. Мәрьям Буракаеваның кызы Зөһрәнең интервьюһында укыган. Мәсәлән, тупханан аша үттек икән, рус телен тышта калдыр, онытып калдырыгыз дип әйткән дип. Без дә шайтып балаларды өйрәтәбез. Чөнки рус мөхитендә үсеп, башкорт телен хаклау бик нык кыен икәнен барыгыз да беләһегез. Бында бер-береңнең йөрәк тибешен, күз карашын, күңел йылыһын тояһың. Шуңа күрә бындай сараларга, һаван туйдарга, чат форум үткәргән сараларга зур теләк менән йөрибез. Мин үзем менә быел 3нче тапкыр катнашам ошондый сараларда. 2 ел Агыйдел буйлап Бөрьян районында агып төшкәйник. Быел инде гаиләмне алып килдем. Балалар белән бергәләшеп, рәхәтләнеп ял итеп йөрибез. Байрам дилбегәһе һәм йөге, ягъни төп яваплылык, әлбиттә, Теместәрдә, Бөрьян аруы вәкилләрендә булды. Бында минең иң ышаныслы таяныр кешеләрем ди Илсур Ирназаров. Монда йыелган кешеләр береһе тәмәкеле тартмай, аракы эчмәй. Моны ул коры һүз генә түгел, ысындап. Монда безнең йыйындын максаты ла шулай. Монда торалар минем иптәштәр. Моны баштайык, Рамилдан баштайык.
Рамил үден гаиләһе менән моны мәктәптә эштә ул завхоз булып, матур итеп яңа өй төзеп, мына тырышып яшәп яталар. Балалары үдебездән телдә матур итеп өйләшәләр, аралашалар. Мына уларга бер ниндәй дә агитация, пропаганда кирәкмәй, ничек матур яшәргә. Артабан килә Сафиндар гаиләһе, ул минем классташ. Мына Сибай калаһында 2 катлы зур итеп коттедж төзеп торып, 3 балалар мына. Шулай булырга тиеш ул. Артабан мына килә минем апай менән Әмиревнәй, Венера апай менән. Венера апай мәктәптә укытучы, Әмиревнәй үзенең эше. Мына улар бездән һәр вакыт бездән газель бар. Кайда нинди сарага барһак та Әмиревнәй первоклассный шофер. Ул кайда баһала апара бездә. 3 бала үстерәләр. Өлкәндәре Мәскәүдә, Америкада укып кайтты. Шунда тел практика үтеп, Мәскәүдә нефтяной компаниялар эштә йөри. Бәләкәй кызлары Рами Гариповны укып бетеп, Мәскәүгә бардылар. Мына 2 технический вузга инделәр гыйде, нефтяной ме авиационныйга. Мына шунда быел 1-нче курсын укып бетеп бара. Әйе, Темәсте Башкортстандың тәүге башкалаһы иткән Зәки Вәлидидің тап Бөрьян ырыуы башкортларына таянуы юкка булмаган. Рух сыганагы, ышаныс аңкып торгандай улардан. Әгәр моңга килгәндә, дарманлы, даланлыларның итәбенә сыгырлык түгел. Яйдың ямлы кистәрендә, тулы айдың нурдарында, тап булышка турып калдым, мәңгелеккә уйдарымда, матур көндө йонды барда, калдың минең ихтибарда, ай туганда нурга сумып, йөзең балкый минең алда. Икәм яме таба алмай, бұл йөрәгем һинән башка, гөмерлеккә язга ине, без икәүҙе айырмаҡҡа. Яшьтәрҙе берләштергән Башҡорт интернет порталы бынан 5-6 ел элек барлыҡҡа килгән. Уны башлаусы тәүге булып интернетта Башҡорт йәштәре форумы сайтын асҡан Йәшлек гәзите хеҙмәткәре Илфат Ишмөхәмәтов йыйындың һәм форумдың әһәмиәте, киләсәге ҙур дип иҫәпләй. Иң беренсе әһәмиәтен мин шунда күрәм. Элек, мәсәлән, Наза дигән клуб булды, Ритаем дигән клуб булды. Өфлә дискотека формасында булган. Анда яшьтәр һөйләшәләр, аралашалар, танышып семья кора торганнар. Айбар дискотека булды. Шунда таныша торганнар. Әлеге көндә Наза күптән юк, Ритаемда юк. Айбар клубы ябылды. Мәсәлән, Казанда мин белүемсә 3 татар клубы эшләй. Өфлә бер дә башка клубы юк. Безнең иң зур проблема бина юк. Шуңа күрә кешеләр форумда, чатта һөйләшәләр дә, шуннан бер-берен танышалар, шуннан бындай урынга сыгып, виртуалдан реалга күсәләр. Реалда танышып, төрле райондардан килгәннәр. Яшьтәребезнең акылына, яхшылыкка ынтылышлыгына хайран калырлык. Күп файдалы эшләр башкараулар. Мәсәлән, һәр төбәк үз ягындагы балалар йортын шифка алган, очрашулар узгара, кулынан килгән ярдәмде итә. Ул гына түгел. Башкорт форумы оештырылгандан алып, онда без төрле саралар үткәрдек. Мәсәлән, быел кан тапшыру буенча акция оештырдык. Онкология сирдәр менән авырган кешеләргә ярдәм итү ниятеннән, транспорт фаҗигаларында осрап, канга мохтаҗ кешеләр күп була шуларга. Һәм әлеге вакытта миңа еш кына кызлар, егетләр шылтыраталар да, без менә һаман да кан тапшырабыз әле. Вакытиһан канды тапшырып кешене коткару ниятеннән биргәндә, шу кадәр үзеңә күз дәрт алаһың, шулай шылтыраталар. Кискеһен төнгө тынлыкта сыртлап, йондоҙло осҡондар сәсрәтеп янған усаҡ тирәләй ултырып ял итте форумсылар. Кемдер гитара сипте, кемдер мәҙәк һөйләне. Учалы ҡыҙы Лидия Танатова, әхирәте Альбина Шәмсетдинова менән икәүләп сығарған йырҙарын башҡарҙы. Ҡәлбеңә бысраҡ ташлап, йөрәгең ярылһа, онотма тамырҙарыңдан башҡорт ҡаны аға. Көслө рухлы халыҡтың буланы һин, онотма. Милләтеңде алға әйдә саҡыр һин көрәшкә, онотма үҙ тарихыңды, юғалтма һин һаҡла. Заман афәттәренә башҡортом бирешмә. Көс ғәйрәт, түҙемлек бир Аллам. Башҡортмон тип
gayret, düzümlük bir Allah. Başkurtman tip